Минем турыда сез күп нәрсәне белмисез. Мен күп гомерләр яшәдем. Һәм үч алучы булганчы, бу гаиләгә килеп кергәнче, мин күп хата ясап ташларга өлгердем. Сайлар вакыт. Дөнья теләгәнчә яшәргәме? Әллә үз-үзең булыргамы? Башланган җиргә кире кайтырга туры килер. Синеңчә шул кадәр вакыт кайларда булдым мин. Безнең бетерәсе эшебез калды. Минем кызлар, иң көчлеләр. Шулай бит. Гафу ит. Безгә боерык бирделәр һәм без аны үтәдек. Ул ялган иде. Барысы да чын иде. Минем өчен. Сез бардын ям идегез. Син аны кире кайтарырга тиеш. Каешыңны каптыр. Ярый, Энкей. Менә нәрсә аңладым. Үткәннәрдән качып йөрергә туйдым инде. Кара тол хатын.